шуны әйтәсе килә. Без әни бик көчле кеше инде, алар 9 бала үскәннәр. Гаиләдә иң олысы әние. Әни әйтә торганы инде, теге бәлкем ул вакытта аның хәтле ашау, эчү ягыннан да авыррак булгандыр инде ул заманда. Әби бабайларга шушы 9 балаларны тәрбияләп үстергә. Шуңа әни безнең инде без кем генә кайтса да, кем генә керсә дә инде авылдан туганнар кайтса, авылга кайтышлый, Казаннан кайтсалар да, әнинең һәр вакытта да табасы тулыр булыр, менә шуның хәтле шумаклар белән. Анда 3-4 шумак, ләкин ул бер 4-5 таба мантыйлар, ул салатлар ниләр, һәм инде бер кастрюль аш. Менә ул ашатып бетермичә, бергез дә ашыгып китми, бөтенсен дә итә торган иде. Шуннан соң әни шушы станция, Арча станциясының врачы дип әйтсәң дә була, 50 елдан артык шу медицина өлкәсендә багышланган кеше инде үз гомерен кеше туса да, бала туса да, кеше үлсә дә, нишәсә дә, ширләсә дә, ча ортамы, нәрсәсе генә авырса да, туп-туры әнигә чабалар иде. Төн сакларга да әнигә чабалар иде. Мин әни белән, мин кичкенәсе булгач балаларның без өчәү, 2 абыем бар инде. Мин әни белән һәр вакыт җирдем инде. Ашка да, кешеләрнең туган тумачаларга ашка да, җиләккә дә, гөмбәгә дә, әни мине бер качан да кая гына эш белән җибәрсәләр дә, мине гел иптәшкә алалар, үзенә бер иптәш иттереп инде. Мине кыз урын алып кайткан кеше инде. Кыз булыр дип. Күпчек бала хәзер. Шуннан нәрсә әйтим инде, менә шушы әни белән мунчага да керәдик бит инде, әти дә инде мунчага керә. Һәм шушы күрше апалар, якын тирәдәге авылдан апалар киләләр, яшь әниләр. Алар киләр әни янына, әнигә шушы баланы җуындырып, чабындырып бирүче. Менә моның хәтле генә бала инде ул, генә туган бала. Наҗипа тегеләр куркалар. Наҗипа беренче минутын инде карап торалар. Бар чыгып торыгыз әле, бар дип инде тегеләрне куып чыгара диләр, чабындыра диләр әйбәтләп. Шуннан соң теге тән нитәләр бит әле. Балаҗын кәштәркәсен чыгаралар бит, чабындырып, җуындырып, кеше иттереп чыгаралар. Менә ул балалар бөтенесе аякта, берсе дә чирләми, бөтенесе әни кулыннан узган балалар инде. Алар менә бүгенге көндә минем яшьтән бераз гына миннән улраклар да бар инде. Мин шушы әйберләрне күреп, мин үземнеке дә балалар тугач та үзем шушы әни шикелле кулга алып, шуларны астан берсе берке, өстән берсе берке белән чабып, әйбәтләп теге үзем ышкып, весь менә бүгенге көндә ту җигереп җөриләр, исән-сау. Шуның инде ашау өчен килгәндә дә әни һәр вакыт әйтәдер инде, теге аша бетергәч, бәхетле, тәүфиклы булган дип. Мин теге башка әниләр янына да барасым бит, башка балаларны әйтәм. Әни рәхмәт дип китәләр дә инде. Там Дәүс, Зурус дип әйтәләр инде. Әни минчик менә шулай сыңып калган, бәхетле, тәүфиклы. Хәбез дә балаларга әйтәбез, әти рәхмәт, әни рәхмәт, яра бар Дәүс дисендә, иттеге әнинең шул сүзе менә китереп суга. Аннары инде әнинең тагын шул теге бик тә әйтә торган сүзе бар инде, һәр вакытта укырга чыгып киттек бит инде Казанда. Ул вакытта инде шул атнасына 50 сум акча булгандыр инде. Җиргә поездна да, троллейбусна да, укуына да, әле әзмәз генә җегетләр белән чәчәккә, нигә шунда җыелсаң да шул акча киреп барган инде. Әни дә минем кайтып акча сораган булмады бер кашан да. Әни әйтә торган, улым, теләсә нәрсәгә тотма, ашауга жәлләмә. Теләсә нәрсәгә тотма, ашауга жәлләмә. Менә бүгенге көндә дә малайлар белән кая барабыз, әти шуны ашарга ашты килә дип әйтсәләр, менә алып бирәм. Менә кайсыны ашты килә, алып бирәм. Ну, теге тәмәкедер, нидер, фәләндер, андый әйберләргә менә әни әйтә инде. Балаларга дирисем, шуны теләсә нәрсәгә тотма дип инде. Ашауга жәлләмә дип әйтә инде. Әйе, менә күпләрнең әйе үстендә